Башқұртстан татарлары тарихы дұрыс язылған ма? Октаныш районында Уфа езі татарлары деп аталған үрияңа фәнни қызметіне тәқдим еттілер. Әлігі китап нинди шығанақларға негізіленген? Эфирда таяны нұқтасы тапшыруы студияда Алмаз Ғафиятов есенбісіз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар, сіздің алда түймелер бар, қағидалар шундай, келешмесеңіз қызылға, келешсеңіз яшілге, һәм оқ нейтралитет белгісі баса аласыз, активырақ болыңыз, һәм әлі біздің білен ілімтеде Уфа шаһарынан Илдар Ғабдырафиқов табылашақ, аңа сөзін соңырақ берербіз. Марат әфенді, мына бұл китап турында сөйлесеңіз еді. Неше керек әлігі китапына тудыру идеясы туды, һәм нәрселерге негізленген ол? Но бу китапнын тудыру идеясы куптан бар иде инде, чөнки бу шыганакларны профессиональ тарихчылар инде куптан белә, әмма бу бит инде 17-нче гасыр шыганаклары, менә анда кайбер битләрен без урнак итеп биргән идек, аны укыр өчен монда махсус профессиональ белешлек кирәк. Мәсәлән, рус полиграфиясын белергә кирәк. 18-нче гасырда рус документлары ничек язылган, чөнки бу бит басма китап түгел, бу кул язмалар. Шуңа күрә инде киң җәмәгатьчелек аның белән ана яйса алмады, я бик шикләнгән мөмкинлекләр бар иде. Бу китап инде менә бу дүрт ревизияны материаллары киң җәмәгатьчелек өчен уңайлы формада басып бирелде. Һәм инде теләсә кем үз төбәген, үз авылын, үз гаиләсен өйрәнергә теләгән һәвәскәр тарихчылар, төбәк өйрәнүчеләр, гади кешеләр дә шул китаптан беренчедән үз авылын таба ала, анда кемнәр яшәгән, һәм инде шул авыл турында биргән мәгълүмат оригинал шығанақтан нинди битінде тауып бола. Демек, инде ул архивқа келіп, нәк шул битлеріні қарай ала. Һәм китап чыгарда турыдан туры катнашкан Рустам Аминовка да сүз бирегә әле. Рустам, сез чыннан да катнаштыгыз. Һәм китапны шулай ук тамашачыларга да күрсәтеп алыйк, иң элек. Һәм кемгә адресланган? Менә беренче сорау шул. Кем өчен чыгарылган китап бу? Беренче чиратта төбәкчеләргә, галимнәргә адресланган. Һәм халыкка үз тамырларын белер өчен. Бу китапта без галимләр Татарстан, Башкортостан, Оренбург өлкәсе һәм алардан якын арада урнашкан авыллар, татар авыллары буенча беренче, икенче, өченче һәм дүртенче ревизия мәгълүматлары тупладык. Әйтәсе килә, бу белешмә китабы архив нигезләнеп, архив чыганакларга нигезләнеп ясалган әйбер. Әйе, моңа кадәр дә бит инде басмалар бар иде, Альберт әфәнде, менә күреп торабыз, сезнең алдыгызда китаплар бар, ләкин төрле чыганакларда төрлечә бирелә, һәм без инде бу күренешне шулай еш күзәтәбез, кемгә ничек уңайлы шулай бирә. Менә бу очракта әлеге чыккан китапның әһәмияте һәм ниндирәк реакция тудырды ул башкаларда да. Беләсезме, беренчедән бу монда әйтеп китәргә кирәк, бу китапның нәрсәсе бик кыйммәтле. Монда бит без 10 ревизия турында сөйлибез. Беренче, икенче, өченче ревизия ул Мәскәүдә сакланган документлары. Дүртенче Санкт-Петербургта. Шуннан соң инде Уфа һәм Казанда һәм башка шәһәрләрдә. Шуның өчен безнең инде күп чыганакларны, без ревизияларны укып булмады. Күбесен Уфага керергә кирәк. Күп кеше менә Башкортстан галимнәре күбрәк нигезләнделәр соңгы ревизияларга. Һәм газеттәрдә, һәм китапларда менә мин монда әле күп китапларны менә Башкортстаннан чыкканнан карадым. Туганнары менә күбесе шул 5-нче, 6-нчы, 7-нче ревизияга нигезләнәләр. Һәм анда башкирц дигән иде. Терминны әйтеп тормыйм, монда аны сөйләләр. Әйтеп китәргә кирәк, менә электә чыга торган и менә безнең элек Әлмәт энциклопедиясында матур итеп китаплар чыгардык без беренче китап. Һәм археология, һәм эпиграфикны өйрәнгәндә, һәм бу ревизиядагы материалларны кулланып чагыштырма эшләрне алып бардык. Кайсы галимнәр барып, РГДдан, Мәскәүдән күп материалларны җыеп алып кайттылар. Төбәкчеләр арасында шундый кешеләр булды, менә бу китапны чыгарганда төбәкчеләрнең инициативасы бик зур, һәм тарих институтына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Без һәр вакыт уйлый торган идек, төбәкчеләр белән галимнәр бергә эшләргә тиеш. Менә бу китапны бергә эшләү ул дөрес булды да, шуның өчен нәтиҗәсе зур. Менә бу китапта хәзер моңа нигезләнеп, күп менә авылларны мин үзем Көнчыгыш Татарстанда 2009 елдан бирле эшләдем, һәм Башкортстанда да бераз эшләргә туры, Оренбургта менә безнең Рөстәм әфәнде дә булды, алар күбесенә шуларга нигезләнеп без хәзер яңа китап язганда бик җиңел булачак. Чөнки элек без уйлый торган идек, 5-нче, 6-нчы ревизияның материалына карап, менә
Кубисанда язылган башкирцы һәм башка. Хәзер монда күренеп тора. Ясашный татармы, типтәрме, бабылны. Аны менә без Актанышта да бик матур итеп күтәрергә тырыштык. Һәм китапның эчтәлегенә дә күчик инде, Лилия ханым. Менә шуннан да бүленешләр бар. Шулай ук менә төрле-төрле документларга нигезләнгән һәм туры килмәүләр моңа кадәр, мәсәлән, җавап таба алмаган сорауларга әле китап ярдәмендә күпмедер дәрәҗәдә җавап таба булалар. Менә шул яктан әһәмиятен белеп китәсе иде. Һәм ни өчен ул елларда дип әйтик, менә шулай бүленеп, сәяси яктан шундый үзгәрешләр булган икән. Бу ревизия максатлары турында әйтеп үтәсем килә. Бу гомумән беренче ревизия 1720 елларда үткәрелә бит инде һәм бу Пётр заманы белән бәйле. Монда инде максаты ни өчен? Салым алырга түләтү, повинностьларны халыкка тарату һәм теге солдатлар алу белән дә бәйле була. Шуның өчен халык санын теге җан исәп ала башлыйлар. Теге рекрутлар килеп чыга бит инде регуляр армия. Һәм шуның белән бәйле бу ревизиялар башланып китә. Дүрт ревизия бу китапка кергән. Алар бер-берсе белән нәрсәсе белән аерылып тора инде. Әйтеп үткәнчә, беренче ревизияда әле ул вакытта теге тәҗрибә дә азрак була инде, бу бит инде бу эш башланып кына китә бит инде. Аны хәрби офицерлар башкарып чыга. Бу эшне һәм без күрәбез инде бу ревизиялар буенча динамика инде, динамика изменений менә шул үзгәрешләрне халык катламлары ничек үзгәргән бу Уфа язында. Беренче ревизияда ясаклы татарлар, йомышлы татарлар күбрәк булса инде, аннары инде без теге чукындыру мәсьәләсендә күрәбез, һәм өченче ревизияда типтәрләр килеп чыкканын күрәбез, дүртенче ревизияда инде башкортлар һәм башка төрле сословий катламнар да килеп чыга. Һәм менә шушы ягы белән бик әһәмиятле, без анда татар авылларының ничек кайчанрак теге нигез салганын да күрә алабыз. Мәсәлән, беренче ревизияда ул юк әле, икенче ревизияда килеп чыга, өченче ревизияда аңа теге ясаклы татар булган авылдагы кешеләр теге типтәрләргә әйләнә бит инде, аннары теге башкорт сословиесе дә килеп чыга. Шул ягы белән бу китап әлбәттә бик әһәмиятле, һәм анда бит әле таблицалардан башка башка төрле приложениялар да бар. Әйе, мәгълүмат шактый бирелгән. Бу хакта әле сөйләшербез, алга таба һәм Уфага да сүз бирик әле. Илдар Габдрафиков безнең белән элемтәдә. Менә ниндирәк реакция булды? Без беләбез бит инде, шулай ук монда Башкортстанда яшәүче татарлар да әлеге хезмәткә үз бәяләрен бирә алды, һәм шулай ук Башкортстандагы мәсәлән шул интеллигенция моңа кадәр булган ниндирәк тайпылышлар һәм үзгәрешләр күзәтелде икән менә мондый яңалыктан соң. Әйтергә кирәк, бу китапны без көтеп алдық, күптән көткән едек инде. Менә Казан безнең коллегаларга зур итеп рәхмәт бу китапны чыгарган өчен. Бу китапның зур академик, зур инде максаты бердән без ул галимнәргә дә, университетта укыган студентларга да, аспирантларга да бу зур таяныч булып, таяныч була инде киләчәктә. Шуннан соң икенче яктан бу китапның әсире просто гади халыкка да. Әлеге көндә менә күп кенә кеше авылларда, көнбатыш Башкортстанда особенно бу менә үзенең тарихлары белән, үзенең авыл тарихы белән, үзенең сәясәте белән нык кызыксына. Иң менә төпке архив данныйлар бездә юк иде менә 18-нче гасырдан башлап, беренче ревизиялардан башлап, беренче, икенче, өченче. Хәзер инде без алдык менә шушы материалларны. Шуның өчен бізге мына шу яқтан бик әйбәт болды бұл китап. Нишегерәк кабул иттеләр әлеге яңалыкны? Ниндирәк реакция болды? Кабул иттеләр. Сәясәт ягы да бар инде, дөрес кенә әйткәндә, бу мына безнең кайбер коллегалар әйтте, мен әйтәм инде, башка коллегалар буны инде теге русча әйткәндә штыки восприняли. Мына татар ниләре, татар галимнәре специально чыгарганнар, махсус рәвештә буны мына халык санын алдыннан чыгарганнар, безгә каршы дип, башка халыкка каршы дип. Минем шәйендә бу нигезсез, бу күбрәк менә настоящий галимнәр бу моңа әйбәт карыйлар, парашлар әйбәт, башкалар да, татарлар да минемчә. Һәм монда сорулар турырга тиеш түгелдер, шуннан да менә Альберт әфәнде, монда бит инде рәсми документлар күп очракта урын алган, һәм аларга нигезләнә башкарыла бит инде бу эш. Менә шул уңайдан сезнең фикерегезне ишетәсе иде, шуннан да нинди сораулар турырга мөмкин, әгәр дә барысы да акка кара белән язылган икән, һәм барысы да күренеп тора икән. Беләсезме, элек бит без монда бер нәрсә дә әйтеп китәргә кирәк, менә бер ике ел элек без Актанышта булып кайттык. Анда Башкортстаннан килеп инде сез белән зыярлар да бөек кешеләргә, безнең инде татар башкорт кешеләренә куярга тырыштылар. Анда сәясәт, безнең татар галимнәре һәм
біздің Татарстанда біз бік әкіріні ішледік. Башқыртлар активны, ала программы бойынша ішле бардылар. Біз соңғы вақытта актив ішлей башадық бетінде. Шол ойында ол көрініп кетті, қорқып кеттілерді бәтірге бұла бір яқтан психологияғынан біз бік актив. Біздің татар бі тұзақ жиылы. А Башқыстанлар енді бірінші ел бұл тема бойынша ішле бардылар. Соның үшін арға, может быть, башқыртлар қар бірінші күндерді біраз қорқып та кеттілер ғалимлер. Башқыртларды бәтмейм. Башқыт халқы бұлан біздің проблема йоқ. Мына ғалимлер программалар алып баралар, біз қарайбыз постоянно шул тема бойынша. Ләкин түбекшілер, ғалимлер, кімнер оңнайлар, бұл оңа иқтибар етіп қарайлар, чүнкі бұл керек нәрсе. Мына мен біріншіден айтып келе, бұл бірінші өрнек деп айтасым келе, бұл китап, чүнкі біздің әлі башқа уездлар бойынша материалдар ішленмеген, бұл бірінші топқыр. Бұл китапны мен ойлаймын, біз презентациялықтан ұста бірінші топқыр өткердік, ол біргіне болды әлі. Бірінші адым ясалды бұл оңайдан, бірінші... Ол ғасамада өзгерістер болдырдыр. Әйе, біз сөзіні берек әлі әлі ханымға нәрсе білен келішмей екен, әм сіз міне нендерек фикірде тұрасыз әлігі юнәж бойынша? Біріншіден презентация тұрында айтасым келе, ол бірінші топқыр түгіл, ол Татар информда болды. Міне Марат әфенді алда, әйе, халыққа енді танытты. Хәм екіншіден міне Илдар әфендіге дәвам етіп аның фикірін айтасым келе, халықтың тәсірі тұрында. Мен Яндекс.Зенда канал алып барам, хәм онда бұл китапның мұнда бетін түплігіне комментарийлар біздің Мәржан институтының тарихшылары жазған, Айдар Нұғманов, міне Рустам әфенді, хәм Радик Исхақовның, мен шуларның фрагментларын да Яндекс.Зенда бастырып шығардым. Хәм халықтың комментарийлар бойынша біз көре алабыз енді нешік оңай реакция енді, олар бик шатланып қабыл еттілер. Хәм итерге айтқаным, сіз мені тоқтаттыңыз. Шул материалдарға таянып, мына үшінші күнгіні Мишкинский район бойынша Татарбай ауылы тұрында бір мақала жазып шықтым. Аны да енді ауыл кішілері де тапқаннар, оқығаннар, енді 1000-ден ашу кіші оқыған, хәм тігі рахметлерін меңа жеткерәләр енді, хәм китап авторларына да шулай. Демек, қойтауаз бар бұл оңайдан, әмінде не үшін татарлар башқұрт деп жазған өздерін, бұл хақта рекламадан соң. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында той ану нұқты ұстап шыру. Біз бүгін Яңа китап тұрында сөйлесеміз. Улуфа уезі татарлар деп атала. Марат әфенді, мына мында шындан да түп мәселе бит, енді шындан да өздерін татар болған, түрлі себептер арқасында башқұрт деп жазу бар. Мына бұл шенлік қашан алып барылған, һәм кімдер тұрған аның башында? Ну, біріншіден, Лия ханымның сөзін давам етіп, айтасым келе, мына біз Ақтанышта болған күндерді, енді бірнеше кіші айтты, рахмет сізге, біз өзіміздің ауылымызды таптық, бір қайында таба алмай едік, мына шул кітаптан таптық. Демек, шыннан да бұл бик пайдалы кітап, һәм енді қойтауазы да бар, һәм мен ойлаймын, әлі андай іштақлар көп болар. А енді мына татарлардың башқұрт еттіріп жазылу дегенде, мұның енді тарихы бик терең, мұнда енді түрлі себептер болған, мұнда енді қайбір кіші өзләрі, өз иқтияры білән жазылғандар, шынке әгер дәсін башқұрт сословиясына көшесінен кейін, анда жер білемесі көбірек бола, анда бүтінай башқа статус, һәм башқалар, бүтінай башқа ситуация. Һәм енді қайбір шырда, анда енді бір кімден сұрап тұрмышы, теге башқұр мишірек ғаскары тізілгәш, анда енді анығы мән башқұрт ғаскары деп әйттілер, шул ғаскарға бүтін кірген кішілеріні, өзләрі бит кірмегенлер, оларыны кірткенлер, бүтін кішілеріні енді башқұрт сословиясына сословиясына кірткенлер. Демек, енді мұнда бұл мәселені тарих көзіліктен қарға керек. Хәм тарих көзілігі дегенден Рүстемге де сөз берейік енді бұл ғайдан. Міне, шулай ақ себептерін ашықлайсы еді. Мұнда аңлашыла, енді үсте жатқан себептер алар бар. Әміне, нәқ міне, рәсми документларға, архив материалларына негізленіп, нендерек нәтиже жасарға бұла? Біріншіден, мұнда айтасы бар башқұртлар, татарлар башқұрт деп жазылған уақытта нендерек себептері болған. Біріншіден, жер себебі. Жер мәнәсәбәтләре белән бәйле әйберләр, чөнки менә жерне сатып алу Марилар менә Тактагул авылы Бакалы районында урнашкан. Алар типтәрләр булган инде Марилардан. Аларны жер сатып алгандан соң башкорт вочениклар деп документларда арасылар. Алар шулай деп язылып баралар. Бу әйбер аната сословный элементны, то есть башкиры вочники урысча әйткәндә это сословие. Тағын бір момент әйтерге керек. Карим татарлары, әгер жер райондағы қазіргі уақытта ұнашқан Салауш ауылында, нәк шындық мисал, жер сатып алып, шығанақларда алдағы уақытта башқұрт деп жазылған.
Ләкин андай мисаллар күп инде, алар китерә башласан, эфир вакыты җитмәс дип куркам. Шуңа күрә әйтәсе килә, монда икенче тагын бер фактор бар. Башкорт мишляк гаскәре 1798 елда кантон системасы яша регионда. Ул система бик тегәл иренгән, но бик тегәл дип әйтәк инде, фикерләргә тарихчылар килмиләр. Әйе, әйе. Бәлки менә әйтик, башкортлар, алар 11 кантонда булган. 11 кантон башкорт кантоны оешкан 1798 елда. И менә татар халкы, мөселман халкы, анда кыргыз кайсаклар да булган, нагайлар да булган, мишәрләр дә булган, типтәрләр дә булган, кисәге типтәрләр булган, ясаклы татарлар булган, алар башкорт дип язылып киткән. Әйе, хамында кире башласаң әле, бик озак сөйләргә кирәк. Аңа аерым тукталырбыз без, бәлки киләсе тапшыруларда, яңадан Уфага сүз бирик әле. Илдар әфәнде, менә шуннан да әһәмият турында әйтик, һәм тарихи яктан әлеге чыганакларның һәм кешенең күз аллауын, менә шул ук Башкортстанда яшәүчеләрнең мөнәсәбәте үзгәрер микән алга таба? Менә без бит инде һаман тарихка мөрәҗәгать итәбез һәм нәтиҗәләр ясыйбыз дигәндәй. Сез ничегрәк күз аллыйсыз әлеге китаптагы мәгълүматларны укыганнан соң, нәрсәләр үзгәрер? Әлбәттә, бу аны әйткәнем инде, бу китапның тәсире ыңгай яктан нәрсә үзгәрә. Үзенең төп тамырларын кешеләр яхшырак беләчәк. Шуннан соң инде яңадан бер ни була инде, бу яңа бер направление була. Тагын да шулай итеп үзебезнең тамырларын ныграк тикшерергә. Бердән, икенчедән бит инде менә шушы бездәге әлеге көндә шушы китаплар гына бар бит. Бу китап юк иде. Башкорт галимләре чыккан китап, чыгарган китап бар иде. Анда барысы да башкорт дип барган бит инде. Хәзер инде менә бездә тулырак картина туа. Түптәге якта. Менә бездә бит үзем дә менә ничек инде без башкорт булыйк дип, менә безнең авылларда бит инде менә мин үзем Чакмагыш районыннан, Бакал районыннан. Барысы да без татар ди. Статистика халык санау буенча 2002 елны, 2010 елны 60-70-80% барады районнар, менә бер күп батыш Башкортстанда башкорт язылган. Ничек инде алай булган? Менә хәзер без ныграк, яхшырак беләчәкбез инде менә шу үзебезнең төп ерак-ерак тамырларны. Бадый халыкта турында әйтәм мин хәзер. Һәм шул ук вакытта Башкортстанның көнбатыш авылларында яшәүче халыкларның, сез әйттегез инде, борынгы бабаларын кем булуын ачып салырга ярдәм итәме бу китап? Сез әйттегез бит, менә кайбер авылларда шулай ук алар үзләренең элек булмаган һәм элек белмәгән тарихларын белделәр дип. Һәм менә бу юнәлештә ниндирәк үзгәрешләр булыр? Бу бит инде барыбер эшсез генә уза торган күренешләр түгел, элек бер төрле булып, хәзер бөтенләй башкача кабул итмәсләрме? Ну, беренчедән әйтергә кирәк инде, әгәр дә кемдер аңларга теләми икән чынбарлыкны, нинди генә чыганак күрсәтмәсәң, нинди генә дәлил бирмәсәң, ул аны катгый рәвештә кага гына. Монда инде без берничә тә алмыйбыз. Әгәр дә инде ихлас күңелдән үз тарихын, үз гаилә тарихын, үз халык тарихын белергә теләгән кешеләр бар икән, аларга әлбәттә бу китап тәсир итәчәк. Чөнки без бар итек чын тарихи объектив картинаны бирәбез. Монда бит авторларның кырыш мәкаләдән соң башка бернинди дә үз фикерләрен кертмәгәннәр алар. Алар бар итек чыганакны уңайлы формада тасвирлап бирәләр. Һәркем дә аңлый торган формада. Шуңа күрә мин уйлыйм, менә бу китап чыккач, ул киң җәмәгатьчелеккә таралгач, мин уйлыйм, беренчедән җирле тарихны, авыл тарихларын, гаилә тарихларын өйрәнүгә кызыксыну артыр. Һәм хәзер дә ул кызыксыну бик бар, әмма мөмкинчекләре тар булган иде кешеләрнең. Ә хәзер инде теләсә кем үз авылын табып, бу китап менә сезнең тапшыруга хазыр булганча таяну нуктасы булыр дип өметләнәбез үзебезнең хавыскар тарихчыларга һәм профессиональ тарихчыларга да. Сорау туа, ни өчен моңа кадәр, менә ниндирәк киртәләр булган әлеге мәгълүматларны алуда? Беләсезме, менә мин Маратның әйтә сүзләрен әйтәсем килә. Беренчедән, менә хәзер безгә татарларга һәм Башкортстанда яшәгән татарларга беренчедән чираттан һәр авылның тарихын язарга кирәк. Анда инде борынгы черно караганда археология, кабер ташлары материалы менә хәзер бу чыганакларга таянып, без яңадан авылларның тарихын язарга кирәк. Менә мин күп мондә
да бірінші китап кетердім сізге. Қайсы 6-7 ревизияға тайылынған. Мені бірінші яңа китапын әлі Благовар районда шыққан, да енді бұрынғылары да бар материалына. Мені шуны қарағанда, мен сізге айтасым келе. Біздің тағда мені қазір язып шықсақ, біз Қараулының тарихын бір кімде біздің башқырт деп айта алмай, біз татар болып қалашақ, бізді анда мишәр мен типтер мәнсіз сасылу оянсын. Шынан мені сіз айтасыз, бік көп енді біздің 80-ші жылларда Шакиров уақытында біздің көбірек татарларыны башқырт деп жаздырдылар. Шынан 2200-ші жылда, шынан соң 210-ші жылда уже дұрыстырақ жаза башладылар. Мені бірінші мені бұл ауылда қорап шықтым, мәселен мен. Соңғы уақытта 2010-ші жылдан соң мені қазір башқыртлар шығардылар, рулар тұрды китаплар. Анда көп ауылыны көбісі башқырт деп жазғандар. Ләкин 2010-ші жылдан берілі милләті жоқ. Мені соны ғана көрсетілген, шоң үшін бұл китапның әхәмиеті бек зор болашақ әлі. Мұндай китаптар бірінші айтып бітірмәді мен? Жоқ, есептерде де ол бит әлі бек ошық көрініп тұра, мұна бұл милетіні езмау, әм шулай оқ нендер бір үлімтені үйғалту. Әм Лилия қоным, әгер де мұна бұл яңадан китапны олсақ енді біз, мұна мұнда Альберт әфенді тарафынан да яңғырады үшінді фикір, тарихын езір ақар ол, мұна кім башқарыға тиіш әлігі үшіні, әр кім өзінше шілемес мекен мұны? Альберт әфенді білен келешем, шынлап таулар тарихы ол бік біздің үшін мұхим юнәліш, хам Маржан есімді тарихы дүстінда бұл үшінді көптен ал барыла, ол біздің бірінші директор әфенді Хакимовта гел оны әйтіп барды, хам әлі де әйтіп бара, біз енді Татарстанның районлары бойынша, қой бір районлар бойынша енді көп мүгіне китап шығардық, әлбетті біз мұнда ол китапларын алып келмедік, Орша районы бойынша бірнеше китап болды, хам айрым ауыл бойынша служила ура деген бик яңы шәшләнгән китап инде ул теге төбәкчеләр эшләгән тарихтан айрылып тора һәм Яшел Үзән районы буенча китап чыкты һәм 19 елның ахырында безнең менә шушы Уфа язына калган Әлмәт районы Лениногорск районнары буенча китап чыкты әммә теге пандемия сәбәпле без аны матур итеп презентациялар эшли алмадык әйтәсем килә инде бу эш безнең белән алып барыла әлбәттә без тарихчылар буларак теге төбәкчеләрдән әзрәк бер төрле аермалырак карыйбыз инде бу мәсьәләгә бір тегі нендейдір тарихи проблема да юл салып енді ішлерге тырышабыз нендер тегі изюминка тауып енді һәрбір төбәкінің әй ол бит әлі қызықты да болуға тиіш ол уақытта бар тек мына шушы енді тарихи материалдарға ғана негізделіп ішленген һәм пайдалы да һәм әлі үшіншіден дұрыс та болуға тиіш мына бұл енді фактыларын ничектер башқа түрлі жазмауда тағы бір мұхим мәселе ол мына алға таба шәжәрә түзушілер болса мына бұл фәнни қызмет ничек аларға ярдәм итә алар екен рустам бірінші жақтан бұл кітап төбәкне үйренушілерге файдалы фикер ертергә тиеш. Ләкин без менә нимә калыйк, менә бу фотографияларны карасак, менә монда исәпләнгән ир-ат саны. Аларны ул тап куя да, әтисен, бабасын, һәм 17-нче гасырның икенче яртысы хәтлек шәҗәрәсен тизеп тизәләр. Шуңа күрә без менә әйтәсебез килә, бу білішмә китабы ол бірінші жақтан шәжәрәләр тізерге бик мақсатлы тәжірибе. Шуңа күрә төбәкчеләрге, туған яқлар үйрәнүчеләргә бу китап шәжәрәләрен тізерге вакытын әзәйтәчәк һәм тезү өчен қысқартасақ. Хәм келешекте нишегерәк алып барылыр икән әлеге эш? Менә китаплар буенча, туплау буенча, бу бит инде моның белән генә тукталмый, әйе, өстәп китегез. Шәҗәрәләр буенча бу китап теге архивта бөтен кеше булмаган һәм ал күрмәләр, белмәләр, ул ревизский сказкалар, алар менә шул хәтлек теге документлар һәм беге меңләп-меңләп битле, ә бу безнең китапта инде монда нинди битләрдә икән күрсәтелгән. Сез ул документларны әйе, заказ ясыйсыз һәм теге, мәсәлән, сезнең авылыгыз 750-нче биттә икән. Ошасыз да андагы исемлектән карайсыз. Һәм тагын бер мәгълүмат, ул теге шәҗәрә өйрәнүчеләргә 3-нче ревизиядан гына хатын-кызлар, мин теге хатын-кыз буларак бер генә әйтеп үтим, исемләре анда теркәлә башлый. Ә 1-нче, 2-нче ревизияда иратлар исеме генә. Димәк, Уфа язу татарларын тарихын өйрәнүдә Марат әфәнде сезнең нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Таян нуктасы чын тарих буларга тиеш, чын тарихи чыганаклар һәм тарихи якын килү. Чөнки бары тик, әгәр дә без чын чыганакларга таянып, аларны объектив рәвештә өйрәнсәк, объектив тарихи методларга нигезләнеп өйрәнсәк, ниндер эмоцияларга, теге хиссияты миллиягә ияреп түгел, ә бары тик галимнар буларак аны тарих фәнендә ничек
қаралған, шулай үйренсек, шыннан артық бір нәрсе де керекмей. Шынки, айтқанымша, біздің тарихымыз шул қадар бай. Мына біздің айталар татарлар, өзіне түрлі халықлардан жиялар. Йоқ, біз бары тек өзі біздің тарихымызды барлайбыз. Агар да біз шын тарихымызды барласақ, шын тарихымызды білсек, мыннан да милли өз аңына үстіруге тағын нинди адым ясырға керек болар екен. Шыннан да шулай фәнни хизмет шығару, әлбәтте ол бик қатлаулы хизмет. Татар халқы өз тарихын біліп яшасын еді деген тілекте. Сау болашабыз. Исенлікте көрішерге ясын.